Әминә, мине эштән Англиягә укырга җибәрәләр. Син инглизчә яхшы беләсең бит. Виза алу өчен миңа анкета тутырырга булыш әле. Бик рәхәтләнеп, әйдә, нәрсәләр язырга кирәк? Менә кара. Миңа шушы сорауларга җавап язарга кирәк. Фамилияң, исемең һәм әтиеңнең исеме. Гатин Әмир Самат улы. Туган елың һәм туган урының. 1990 ел. Казан шәһәре. Язам. Монда синең паспорт мәгълүматлары кирәк. Аларны соңыннан тутырырсың. Гаилә хәлен язырга кирәк. Өйләнмәгән. Әнинең, әлбәттә, бик өйләндерәсе килә. Әмир, әти-әниең турында да мәгълүмат кирәк була. Ярар, аларын мин үзем дә яза алам. Тагын нәрсә сорыйлар? Белемең, эш урының турында яздым. Син кайсы илләрдә булдың? Мин чит илгә беренче тапкыр гына барам. Яхшы. Кайда тукталырга җыенасың? Кунакханәдә әлбәттә. Кунакханә өчен фирма түле бит. Син бик кадерле хезмәткәр икәнсең. Англиядә туганнарың бармы? Туганнарым? Алар турында да мәгълүмат кирәкме? Әйе, менә монда шундый сорау бар. Минем Англиядә туганнарым юк. Ә инглиз телен беләсеңме? Әминә, син моны үзең дә беләсең бит. Әмир, сиңа инглиз теленнән тест үтәргә кирәк булачак. Әминә, син миңа әзерләнергә ярдәм итәрсеңме? Әлбәттә, ярдәм итәчәкмен.